Assalamu alaykum, hörmətli avuldaşlarыбыз. Sizni bugün Sormanımızдағы məşidlər bilən tanıştırıb getirgə niyyətlədik. İң birinci tüzülgən məşid ol Tawfiq məşidi. Biraz soňraq Jamiq məşidi һәм bir neçə yıl элек кенә халыкка хезмәт итә башлаган Бәрәкәт мәчете. Шуны да искәртеп китергә кирәк. Үзебезнең әби бабаларыбыз заманында да Сорманыбызда 3 мәчет эшләп торган. Әмма илебездәге сәяси хәлләр сәбәпле кызганыч, ул мәчетләр бүгенге көнгә кадәр сакланмаган. Безнең бәхеткә каршы Аллаһның рәхмәте белән авылыбызда янәдән 3 мәчет сафка басты. Бүген сезне бераз 30 елга якын булган Тawfiq мәчете тарихы белән таныштырабыз. Әлеге мәчетне төзү артыннан йөрү эшләре ерак 1991 елда башланган. Шушы эшкә битараф булмаган бик күп кешеләр ярдәме белән мәчетебез 1995 елда үзенең ишекләрен ача. Мәчет эшчәнлеген кайгыртып, Рәис хәзрәт Фатихов имам вазифаларын үз өстенә ала. Алга таба аның эшен дәвам итүче Юсуф хәзрәт Дәүләтшин була. Алдагы елларда Сәйид хәзрәт Хаков, Мәли хәзрәт Садыйков һәм бүгенге көндә бу эшчәнлекне мин үзем Илнур хәзрәт алып барам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннал хамдулиллаһ. Алхамдулиллаһи раббил аламин вал гакибату лил муттақин. Вассалату вассалам ала Мухаммадин ва ала алихи ва сахбихи аҗмаин. Без башта җомга намазларын Сорманның зияратында кабер казу кораллары саклана торган тактадан ясалган кичкенә салкын бинада укый башладык. Аннан соң намазны авыл советының иске бинасы бераз ремонтлап, җылытып, җилгенә исмәтлек итеп укый башладык. Үзләренең өйләренә алдан чакыру ясап, җомга намазын укытучы әбиләр дә күбәеп китте. Урыннары җәннәттә булсын. Соңга таба Кастрах җитәкчесе Әхмәт авылыннан Тәвис Мөхәммәд Харис улы үзләренең зур залында җомга намазларын укырга рөхсәт итте. 1991 елны Сорманда мәчет ачылу эше артыннан йөри башладык һәм Уфа шәһәренә барып мәчет проекты алып кайттык. Онда бару өчен безгә райсовет башкарма комитеты рәисе урынбасары Марас Касимов үзенең машинасын биреп торды. Урыны җәннәттә булсын. Без мөтәвәллият әгъзалары 3-4 төркемгә бүленеп, авылдашларыбызның өйләренә кирип, ярдәм сорарга мәҗбүр дә булдык. Акчалата ярдәмне байрак түрәләргә караганда ярлырак әби бабайлар күбрәк күрсәттеләр. Инде адакы сорышларыбызда да үзебезнең иман кәлимәләре булган Ла илаһа иллаллаһу Мухаммадур Расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, үзенең изге дидар шәрифен күрергә җөмләбезгә насыйплардан әйләсәң иде. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва қина ғазабан-нар би рахматика я архамир рахимин. Аллаһу акбар. Аллаһ тәала кабуллардан булсын. Тawfiq мәчете бинасы 2 катлы. Мәчеттә ир-атларга һәм хатын-кызларга аерым намаз заллары, тәһарәтханәләр, икенче катта уку бүлмәләре урнашкан. Ел дәвамында мәчетебездә дини дәресләр, вагызлар оештырыла, никахлар укытыла, сабыйларга исемнәр кушыла һәм башка дини чаралар үткәрелә. Рамазан аенда көн сайын диярлек авыз ачтыру мәҗлесләре үтә. Кичләрен таравих намазлары укыла. Динебездә олы урын алып торган ураза гыяте белән Корбан гаете зурлап үткәрелә. Мәчетебез тәүлек буе ачык, авылыбыз халкы булсынмы, үтеп баручы мусафирлар булсынмы, хәтта гади генә кызыксынучы кеше булсынмы, без сезгә һәр вакыт шат. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله
أكبر لا إله إلا الله